شوي بيغام ربي صلى الله عليه وسلم ما من مسلم يتوضأ فيحسن فيحسن الوضوء ثم يقوم فيصلي ركعتين يقبل عليهما بقلبه ووجهه إلا وجبت له الجنة نين ديغنا مسلمان يعني حرب المسلمان تيشن شتا حرات أوصا سغنان طرب بتن كونلم بيرب اختبارا شدكاينا مشا إكركات نمز وكسا Аның өчен дәннәт мәҗбүри булачак аны өчен дәннәт мәҗбүри булачак диянбарыбыз саллаллаһ алейхи вассалам әйтте тиешчә olsa. аса тиешчә тахат алу ул нишәгә ул нишәгә аңмырга су белән тәнне ҡотыытырып иш ҡырғанмы ә ә нишәгә ул тиешчә тахат алу нишәк пиғамбарыбыз саллаллаһ нишәк безнең пиғамбарыбыз тахат алған Нишек безнең пәйгамбәрбез тахадан, ягъни sünнәткә туры китерүп тахарат алу. Ә икенчесе, күңелен биреп, ихтибарын шитке яңәлтмәшә дип пәйгамбәрбез. Күңелен биреп, ихтибарын шитке яңәлтмәшә, ягъни күзләре белән дә генә, күңеле белән дә генә قайда намазда. Ягъни күзләре белән кырыга бурылмыйша, һәм күңеле белән башка нәрсәләр турында уйламыйша. Ягъни намазда булу. Ушулай ул 2 ракаат намаз укса, аңа дәннәт мәҗбүри булачак. Ә инде пәйгамбәрбез Нин нишек тахарат алганын билүү үчүн пайгамбарыбыздын sünнөтүн үйрөнөрү керек, яны биздин динибизди, ислам динин үйрөнөрү керек.